Бүген кояш баю белән мөселман дөньясы исламның иң зур бәйрәме Рамазан гаетен каршы алачак. Әйтерсең өстә белеп торалар, быел бәйрәм үзе үк ялга туры килде. Илдә бит изоляция режимы дәвам итә. Ураза булай да тыелып торуны күздә тота. Коронавирус белән килеп чыккан хәл исә мөселманнардан тагын да түземлек сорады һәм уразаның гаете дә башка еллардагыча булмаячак. Гасырларга сузылган тарихта беренче тапкыр аны мәчетләр тутырып каршы ала алмаячакбыз. Әмма Рөстәм Миңнеханов бүген республика халкына котлавында әйткәнчә, быелгы Рамазан мохтаҗ, ялгыз һәм авыру кешеләргә, өлкәннәргә һәм күп балалы гаиләләргә булышырга яңа мөмкинлек бирде. Ул ярдәм өйгә килде. Бу катлаулы шартларга карамастан бәйрәм булудан туктамый ул. Ул ничек узачаксың? Илдар Сафиуллин белән Фәйрүзә Мәҗитова шул хакта. Быелгы Рамазан яңа форматта үтте. Һәм яңа цифрлар бирде. Татарстанның 180 мең мохтаҗ кешесенә азык-төлек ярдәме күрсәтелгән. Фитр садакасы рәвешендә Казанның 700-гә якын мохтаҗ гаиләсенә 4 тонна азык-төлек тапшырганнар. Республиканың төрле почмакларында яшәүче 10 авыру балага дәвалану курсы өчен акча җыелган. Бу айда мөмин мөселманнар үзләрен ничек хис итте? Диния нәзарәте быелгы Рамазанны ничек бәяли һәм гаеткә әзерлек ничек? Үзебез барып күрергә булдык. Киттек. Питраш районының Званка авылында яшәүче Дәүләт Шиннар гаиләсе бүген безнең монда килүебез очраклы түгел. Әлеге күркәм йортта 4 буын вәкилләре тату гомер итә һәм алар барысы да исламда. Әтиле уллы Марсель белән Гомәр әфәнде намазны бергә укыйлар, уразаны бергәләп тоталар. Марсель белән Ләйсән 4 бала үстерә, икесе дә быел ураза тоткан, әмма бөтенләй яңа шартларда. Мәчетләрне сагынабыз, намазларын сагынабыз әлбәттә. Инде намазда, мәчеттә укысак, намазларны күркәмрәк була, ничектер бәрәкәтле була. Әмма ләкин инде менә шундый пандемия вакыты булгач инде без идә үткәрәбез. Быелгы ураза үзенчәлекле булды. Ул бигрәк тә безнең өчен, безнең гаилә өчен бергә тату булып, бергә безне гаилә итеп, уразаларны үткәрергә безгә бик уңай булды. Дәүләт Шиннарны гына түгел, бөтен мөселманнарны гасырлардан килгән йолаларсыз калдырган бу ел безнең тормышка яңа сынау куйды һәм яңа мөмкинлекләр ачты. Камил хәзрәт, быел Рамазан айы мәчетләрдә күмәк таравих намазларсыз, ифтар мәҗлесләрсез узды. Савап булырдай бу чаралар булмагач, ураза кабул булырмы соң? Ифтарлар, таравихлар булмаса да Рамазан булды бит, Рамазан бара. Без иртәдән алып акшамга кадәр уразабызны тота алабыз, алдык да. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи бер хадистә әйтте: "Ман сама Рамадан, кем Рамазан айында уразада булса, ике шарты бар: иман белән бергә вахтисабан, Раббыбызның мәрхәмәтенә умид иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу ителер." Менә Әлфия 9-нчы дистәне ваклый, үз гомерендә беренче мәртәбә уразаны бер кая чыкмыйча уздыра. Изоляция чорында 65 яшьтән олырак өлкәннәргә идә утыру шарт иде. Самай гыламны арты хәерле булсын. Артында тизгенә матур гына үтеп, һәм кешеләргә таза сау калырга насип булсын. Коронавирус әфәте булмаса, Татарстан халкы бер-берсенә һәр көн кунакка йөрер иде. Авылда шулай бит. Быел исә ифтар кич сайын зур гаиләне табынга җыя. Былтырларда булдылар, бөтенесе эштә, мәчеттә булдылар. Бергәләшеп бер ифтарларны да бергәләшеп үткәрергә мөмкинлек юк иде. Алар бөтенесе эштә булгач, быел без бөтенебез бергә. Үз изоляция режим булмаса, кайчан тавыклар, үрдәкләр үрчетер идек ди Гомәр абый. Бу эшне быел үз гомерләрендә беренче мәртәбә бер шөгыль булсын дип кенә башлаганнар. Тавыкларны әле яңа гына алдык, бер ай таман назад кына әле әзгенә. Моңанчы бердә асраган юк иде. Менә шушы коронавирус әзрәк помогай итте. Марсель пандемияга кадәр Званка авылындагы Рамазан мәчетенә йөргән. Быел гает намазына гыйбадәтханәгә килергә ярамый. Диния нәзарәте мондый карарны кеше сәламәтлеген, гомерен саклау өчен кабул итте. Ураза гаетендә традицион рәвештә иртән иратлар мәчеткә китәр иде. Хатын-кызлар аларны таба исе чыгарып, тәмле-томлы ризыклар белән көтеп торыр иде. Ураза гаетен ничек каршы алырга киңәш итәсез? Ул бит безгә генә кагылды дигән сүз түгел, бөтен дөньяга кагыла. Хәтта Төркиядә дә, гарәп илләрендә шулай ук. Ирләр бер кая бармыйча өйдә утырып, намаз, җәмәгать намаз булмаса да гает барыбер була. Шуңа күрә шатланыгыз. SMS җибәрегез, шалтыратыгыз бер-берегезгә. Гает намазын Дәүләт Шиннар бергәләп ТНВ канал аша туры трансляциядә карарга җыена. Аны шулай ук интернет аша да тамаша кылырга мөмкин була ди мөфти. Мөселманнар бер-берсе белән менә иртәнге гает намазында очрашмагач әйтик, вәгазьләрне телевизордан гына карап, менә шулай бәйрәм рухын саклап калып булырмы? Ягъни безнең мөнәсәбәтебез ничегрәк булачак?
Әгәр дә без шатлансак, балаларыбызга бүләкләр алсак, баян булыр, әлбәттә. Намаз булмаса да вагаз булачак. 7-нче яртыда ТНВ каналында ул башлана. Рахим итеп тыңлагыз. Әгәр дә пандемия булмаса, без мәчеттә, гаиттә күрешкәнгә кадәр дип әйтер идек. Бүгенге шартларда һәрберебез бәйрәмне үз гаиләсе белән үз өендә каршылаячак.